Исәнмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олға тоба койбер темалар турында. Корны чистарталар тик бор жерден дә түгел, шолулар җирле юллардагы кор өймнәренә зорлана. Сезонлы симптомнары булган пациентлар соны кими, тик табиблар профилактика чараларын унутмаска киңәш итә. Шоллыда ел тәрбиячесе бәйгесе узды. Кем җиңүче исеменә лаек булды? Күн сайын Шоллы проспектларында берничә йөз техника эшли. Грейдерлар юлны чистарталар һәм кор өеме ясыйлар. Шуннан соң кор төягечләр корны җыеп ала. Җирле юллар турында бөтенләй оныттылар, дип зарылына Шоллылар. Тулырак киләсе материалда. Проспектларны һәм тукталышларны кордан чистарттылар, әмма җирле юллар буенча үтү җиңелеш түгел җәяүлеләргә үз юлларын үзләренә ясарга туры килә. Остановку почистили, да. Это потому, что она к проспекту относится, а вы пройдите вон там. Там же невозможно пройти. Одна дорожка, где люди наступают, как скажем, по следам других людей идут только тропинки. Больше ничего нет. Приходится идти по просто протоптанной дорожке. Очень узко, скользко и неудобно. Шолы халкының кор җыю эшләре турында фикерләре икегә бүленгән, ләкин алар барысы да төп проспектларның чиста булуын белдерә. Нормально. Нормально. И остановки нормальные. Вот я с Московского добиралась, там шла, там тоже все чисто. Очень хорошо. Основные вот эти проспекты вообще слов нет. И к магазинам очень хорошие подъезды. Центральные проспекты хорошо очищены, а вот эти дороги все прилегающие в комплексах вообще не чищены. Ужасно просто. Юл эшчесе сүзләренчә, көн сайын кор өеме ясала, оннан соң аны кор төяге җыя. Бүгенге уже Вахитованы узып, и бу урамны чыгып бетергә планда бар иде. Уже 6 КАМАЗны чыгардык, хатан плюс 10ны чыгарга дип план корабыз. Кор җыю эшләре дәвам итә, нәтиҗәләрне бетерү өчен тагын берничә көн кирәк булачак ди юлчылар. Бер юлы барысында җыеп булмый, кор күп яуды. Әйтик, бүген урамнарга һәм җәмәгать киңлекләренә 353 берәмлек техника һәм 1261 кеше чыгарылган дип аңлаттылар мэриядә. Лилия Гатина, Яны Бальзой, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Солқын тию авырулары һәм грипп шигенә. Шоллы сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе сезонлы симптомнары булган пациентлар соны кимүне билгеләп үтте. Шулай да профилактика чараларын онытмаска киңәш итте. Тулырак алдагы материалда. Шолы халкы йогышлы авырулар хастаханәсенең кабул итү бүлегенә һәм поликлиникаларның ашыгыч ярдәм кабинетларына сирәгрәк мөрәҗәгать итә башлаган. Бу хакта сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе хәбәр итте. За прошлую неделю отмечается снижение на 20% случаев регистрации ОРВИ и гриппа к неделе предшествующей. Также отмечается и снижение количества случаев ковида. Әмма уңай динамикага карамастан Рөстәм Ногманов профилактика чаралары турында онытмаска киңәш итте. Айрым алганда кул гигиенасы, биналарны җилләтү, авыру очрагында битлек режимын үтәү, аппарат киңәшмәсе вакытында 5-нче шәһәр хастаханәсе төзелеше башлану мәсьәләсе дә игътибарсыз калмады. Нужно активно начинать работу по 5-й горбольнице. Я имею в виду по началу строительства 5-й горбольницы. Работа с министерством, вам, нашим соответствующим структурам, безусловно, мне. Шолы мэры Нольмәгдыев сүзләренчә, быел 5-нче шәһәр хастаханәсенең яңа бинасын төзи башларга кирәк. Бу эшләргә 6 гектар майданлы җир участогы бүлеп бирелгән. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Республиканың социаль фонды татарстанлыларга бирелә торган түләүләрнең күбесен индексацияләде. Иң элек гыйнвардан эшләмәүче өлкәннәрнең иминият пенсияләре арттырылды. Бер үк вакытта гамәлдәге пенсионерларга түләүләр белән бергә эшләүчеләргә яңа билгеләнгән пенсия түләүләре дә индексацияләнә. Моннан тыш күп кенә пособиеләр күләменә йогынты ясый торган яшәү минимумы артты. 2024 елның гыйнвар айында эшләмәүче иминият пенсиясын алучы пенсионерларның пенсиялары артты. Әйтергә кирәк, бу традицион рәвештә үткәрелә торган индексация. Быел аның күләме 7,5% тәшкил итте. Әйтергә кирәк, шуны да Шоллы шәһәре буенча 116 меңнән артык пенсионерларыбыз яңа размерларын, арткан размерларын алдылар.
Шоллы студентлары булачак кондитер пешекчеләр комыр булгаткычларны көрәкләргә алыштырдылар. Алар корлы десант акциясендә катнаштылар. Һәм Гренада паркы территориясын кордан чистартырга ярдәм иттеләр. Тулырак алдагы материалда. Олег Абдрахманова күңеллешне файдалы эш белән бергә алып бара, Саухавада да сулай Гренада паркы территориясын кордан чистартырга да ярдәм итә. Мы решили помочь тоже нашим уборщикам. И свежим воздухом полезно дышать. И нужно помогать все-таки, чтобы облегчить им работу. Вот, чтобы меньше убирать. Торак коммуналь хезмәтләр бүлеге баш белгече Матвей Шишкин сүзләренчә, һава шартлары Чаллы халкын берләштерде. Күпләр олы яшьтәге ишек алды җыештыручыларга күп кар җыештыру җиңел түгеллеген аңлый. Бигрәк тә бу кышта кар бик күп яуда. Конечно, чтобы с этой нормой осадков справиться, нам необходимо в первую очередь сплотиться. Ученики торгово-технологического техникума нам наглядно это показывают. В том числе многие жители районов, домов, микрорайонов вышли на помощь дворникам и оказывают дополнительную поддержку. Гренада паркы территориясеннән тыш мәктәп укучыларынан һәм колледж студентларынан торган кар десанты энтузиастлар һәм төзүчеләр бульвары шулай ук октябрьнең 60 еллыгы кебек иҗтимагый киңлекләрне җыештыруга чыкты. Чарада барлыгы 150гә якын кеше катнашты. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Балалар бакчасында тәрбияче нинди булырга тиеш? Күпләр мөгаен ул балаларны һәм үз һөнәрен яратырга тиеш кеше дип җавап бирерләр. Ә бит исемлек күпкә зуррак. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләре хезмәткәрләре ел тәрбиячесе конкурсында үзләренең осталыкларын күрсәттеләр. Бүген Чаллыда шәһәр этабы финалы узды. Лейсирә Сабирова 82-нче көнбагыш балалар бакчасында туган телне өйрәтү буенча тәрбияче. Аның сүзләренчә, мондый бәйгедә ул беренче тапкыр катнаша. Әлеге конкурс миңа иҗади үсәргә мөмкинлек бирде. Бик күп коллегаларым белән таныштым, бик күп нәрсә алдым. Үземә тәҗрибә алдым шушы конкурс аша. Ел тәрбиячесе конкурсы 3 этапта узды. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләренең 37 хезмәткәре катнашты. Аларга визиткалар әзерләргә, таныш булмаган балалар белән ачык дәресләр үткәрергә, мастер-класслар һәм башка күп нәрсәләр үткәрергә туры килә. Финалга 9 катнашучы чыкты. Алар үзләренең профессионализмнарын, инновацион разработкаларын, эшләрен һәм үзләренең иң кызыклы проектларын тәкъдим итәләр. Һәм әлеге финал барышында миңа үземә программирование, кубиклар белән оештырылган төрле шөгыльләр ошады. Ел тәрбиячесе конкурсының шәһәр этабы җиңүчесе һәм призерлары зона этабында да катнашачак, ә аннан соң республика этабы көтә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Успей заказать со скидкой от производителя до 50%. Пластиковые окна, натяжные потолки, обшивку и остекление балконов, входные и межкомнатные двери. Наш адрес: Новый город, 1815. В производственную компанию «Роротек Кама» по изготовлению автокомпонентов из пластмасс требуется: оператора АПЛСУ, зарплата 45 тысяч, телефон 8 960 076 88 01.